Сәлам, дуслар! Бүгенге тапшыруның бар сәламнәрен дә мин үз җизнәмә җиткерәсем килә. Яңа Кулатка авылында туып үскән. Бүгенге көндә Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче Илдус Фәтхуллович Назыров үзенең матур туган көнен бүген каршылый. Шул уңайдан аны яраткан тормыш иптәше Наилә Сәитовна, балалары Альмира һәм Альбертик ихластан котлыйсылары килә. Аллаһы Тәгалә парларны үзе табыштырып, күкләрдә никах укыдылар. Бу хак сүзләр. Күрше авыл егетенә мин бер күрүдән үк гашык булдым. Бары тик аны үземнең гомерлек ярым итеп күрергә хыялландым. Бер-беребезгә карата булган мәхәббәт безне загызга әйдәп барды. Һәм гаиләбезне кырып, инде 25 елдан артык бергә гомер кичерәбез. 25 ел ул үзе бер гомер. Әлеге гомернең китабы да калын һәм шактый эчтәлекле булды. Без яраткан ирем белән бихисап сулар гиздек утлар кичтек. Бүгенгесенә шөкер кылып, матур яшәргә өйрәндек. Илдус минем өчен ирем, гомерлек юлдашым гына түгел, ул сулар өчен һавам, сусавымны бастырыр өчен суда. Аның тырышлыгы аркасында безнең гаиләдә Аллага шөкер барысы да җитәрлек. Яраткан балаларыбыз да әтиләрен нык хөрмәтләп, аңа рәхмәтле булып үсәләр. Сөеклем, рөхсәт ит матур туган көнең белән котлап, барысы өчен дә рәхмәт әйтергә. Алтын һәм бриллиант туйларыбызга кадәр җитәргә бергә язсын безгә. Яраттым да сине, яр иттем мин, гомерлеккә сиңа таяндым. Бер минутка аерылган чакта сагыну утында мин яндым. Көнләштем дә сине, яраттым да, шын мәхәббәт шулай шагыла. Сизелмичә инде әкрен генә гомер юлларыбыз агыла. Балалар да инде үсеп килә, үзебезгә акыл утырды. Бушка гына түгел күрәсең ул, безнең матур гаилә кырылды. Котлы булсын ирем туган көнең, теләгем шул, бергә булыйк. 90-ына җитеп, анысын да без гөрләтеп, җырлап узыйк. Әтикайыбыз, бүген синең матур бәйрәмең. Без артык зурлар булмасак та, хәзер инде сезнең кадерегезне аңларлык үскән кешеләр. Арысаң да, гаиләңне күрмичә эшләсәң дә без беләбез, барысын да безнең өчен тырышасың. Олыгайгач без дә Алла бирсә рәхмәтебезне белдереп, сезнең картлыкны бизәргә тырышырбыз. Гафу ит, әгәр вакыт-вакыт сине борчап, үпкәләткән булсак. Котлы булсын әтиебез туган көнең, балаларың сине тәбрикли. Шын күңелдән бары олы бәхет, зур шатлыклар сиңа тик тели. Гомерләрең синең озын булсын, саулыгың да булсын җитәрлек. Гомерләрең сине алда көтсен, сыкланып тик аны үтәрлек. Хөрмәтле Илдус Фәтхуллович, шын күңелдән гаиләгезнең бар матур теләкләренә без дә кушылабыз һәм алар сайлаган җырны тапшыруыбызда яңгыратабыз. Яңгыр ява исә давылы, елмайсаң күңелемә гел шатлык, моңайсаң шунда иң авырым. Сабыр, сабырлар итегәлем, гафу ит мине дигән чакларда. Яшем яшьнәми, күкрәми, тик бозлар ятмасын арага. Тормыш җилкәнен синнән башка йөзә алмас язмыш дарьясында. Тик булгана син яннарымда, үткәрербез иркәм барсында. Сабыр, сабырлар итегәлем,
Наз төсле килеп кояшым Кадерләрен генә белдейіп Худайым берген сені язмышым Sabır sabırlar итигәлем Гафу ит мине дигән чаклардан Яшем яшнәми, Күкрәми Тик бозлар ятмасын арага Sabır sabırlar итигәлем Гафу ит мине дигән чаклардан яшем яшнәми, Күкрәми Тик бозлар ятмасын арага яшем яшнәми, Күкрәми Тик бозлар ятмасын арага Чираттагы котлау хатыбыз кабат Илдус Фәтхуллович Назыров хөрмәтенә яңгырый. Аны матур туган көне белән бер туган апа абылары Яңа Кулатка авылыннан апасы Фирүзә Фәтхулловна Сыражева, Түбән Кама шәһәреннән абысы Равил Фәтхуллович Назыров, Иске Кулаткадан апасы Гөлшат Фәтхулловна Мухаммедова гаиләләре белән котлыйлар. Без әти-әнинең шатлыгы да, борчулары да, гомерлек бәхетләре дә, кайгылары да булып, бергә зур гаиләдә үстек. Илдусыбыз иң кечкенәсе иде. Шуңа күрә аны барыбыздан нык яратып, иркәләп үстердек. Илдус киң күңелле, кардәшлекне аеруча кадерләп яшәүче ине без. Ул беребез турында да онытмый, барыбызга да ярдәм итәргә ашкынып тора. Кызганыч, туган йортыбызның капкасы ябык, тәрәзәләрендә утлар янмый. Мәрхүмә әти-әниебезнең гомерләре тигез булып, бер-бер артлы бу дөньядан китеп бардылар. Тик алар безгә иң кыйммәтле бүләк, гомер һәм кардәшлек хисләрен бүләк итеп калдырдылар. Мең рәхмәт аларга. Илдус, киленебез Наилә белән бик матур гомер итеп киләләр. Балалары да аларны сөендереп тора гел. Якыннарыбыз, ихластан сезгә уртак мәхәббәт, тигез гомер телибез. Тормышыгызга бәрәкәт һәм муллык, эшегездә уңышлар булсын. Энебезнең туган көне, гаиләбездә зур бәйрәм. Аңа дип торабыз шуңа матур теләкләр бәйләм. Котлы булсын, матур булсын энебез туган көнең. Безнең бәхеткә дөньяга нык аваз салган көнең. Гаиләңдә булсын тынычлык, эшләреңдә җиңеллек, вакытларың калсын әле безгә кунак килерлек. Хөрмәтле Илдус Фәтхуллович, апа-абыйларыгызның теләкләрен без дәвам итеп матур җыр юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Нәргә төшкәндә язмышның җилләре, бураннар уйнаса җанымда. Киңәшен бирерлек, бәхетне бүләрлек, иң якын туганнар янымда. Күз яшен тамганда, шатлыктан янганда, хәл белеп сораша туганнар. Юк җирдә алар күп, нарасый бала күп, йөрәкнең хисләрен тойганнар. Яшен тамганда, шатлыктан янганда, хәл белеп сораша туганнар. Юк җирдә алар күп, нарасый бала күп, йөрәкнең хисләрен тойганнар. Тик бер теләк күпләргә ул кирәк, аерма язмышта туганнан. Аерма язмышта калдыма каргышта, мин сорыйм ялварып Худайдан. Күз яшен
тамганда шатлыктан янганда калбелеп сұраша туганнар юк жерде алар көп нарасый бала көп йөрәкнең хисләрен тойганнар Атлаган чагында язмышның таңында бер кайчан абынмыйм димәгез Ялгышып эзләрдән яткынчы күзләрдән туганлык җепләрен үзмәгез Күз яшын тамганда шатлыктан янганда калбелек сұраша туганнар Юк җирдә алар күп нарасый бала күп йөрәкнең хисләрен тойганнар Күз яшын тамганда шатлыктан янганда калбелек сұраша туганнар Юк җирдә алар күп нарасый бала күп йөрәкнең хисләрен тойганнар Юк җирдә алар күп нарасый бала күп йөрәкнең хисләрен тойганнар Йөрәкнең хисләрен тойганнар Илдус Фәтхуллович Назыров хөрмәтенә чираттагы котлау хаты бар. Бу юлы кайнанасы Расимә Усмановна Насырова аны Яңа Зимница авылыннан изге теләкләрен юллый. Илдусым безнең беренче бик кадерле киявебез. Гаиләбезгә бик тиз арада кирип китеп, мәрхүмә кайнатасы өчен көтеп алынган улы булды ул. Бар эшебездә ярдәм итеп, кирәккән чакта таяныч булып торды. Кадерле киявем, рөхсәт ит сине матур туган көнең белән котлап, бары Алладан сиңа саулык сорарга. Чөнки калганы шөкер җитәрлек. Ә ул җитәрлекне син үз көчең белән эшлисең. Кызым белән шулай мине шатландырып, ешрак кунакка кайтып яшәгез. Балалар бәхете татыгыз. Сезнең ыныкларны да күрергә язсын иде бергәләп. Кияү төш шуны яратмый диеп мәзәк сөйлиләр. Алар безнең хакта әле Илдус бары белмиләр. Кияүемне мин яратам, ул мине хөрмәт итә. Шулай тату яшәүләргә тагын инде ни җитә. Кайнана белән кияүнең арасы бозылмасын. Аңлашмаган мизгелләре зинһар Раббым булмасын. Бүгенгесе шөкер Аллам, иртәгә синең кулда. Очрамасын киявемә бәла казалар юлда. Кадерле Илдус Фәтхуллович, кайнанагызның теләкләренә фәрештәләр амин диеп торсын. Әҗер сезнең бәйрәм иртәгезне бизәсен әле. Килсә кунак китсә ерак кияү түгелмен Шидият түгелмен Түгелмен Бик хөрмәтле кияү булып яшин бүген мин Яшин бүген мин Яшик шулай гәрәләшеп дуслар торсын көнеләшеп Һәрбер кайты үзе бәйрәм сүзләре бетми сөйләшеп Шундый әнкәйләр барында кияү булып торулар Үзе бер бәхет Үзе бер бәхет Хуш исберки эшләре тәмле табыннан Кияү тәмле ярата дип күңел салынган Кияү килү зур мәшәкать бәлеш салынган Шәй кайный жылы мунча ягылган Яшик шулай гәрәләшеп дуслар торсын көнеләшеп Һәрбер кайты үзе бәйрәм сүзләре бетми сөйләшеп Шундый әнкәйләр барында кияү булып торулар Үзе бер бәхет Үзе бер бәхет
balası göz alması yanımdağına. Sus etmesen nazlamazsan şeşegete sula. Nesli bıl bulğanğa kiyevleri ola. Benim gibi büyük bəxtli hürmetli bola. Yaşık şulay geriləşib, dostlar dursun könüləşib. Hər bir qaydı özü bəyrəm süzüləri etmişsizləşib. Şunday ənkeyləri barında kiyev olub dururlar. Özü bir bəxit, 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 özü bir bəxit. Илдус Фәтхуллович Назыров хөрмәтенә тагын бер котлау хаты бар. Бу юлы Сызрань шәһәреннән Апсаттаровлар гаиләсе. Бажасы Дамир, балдызы Гөлфия, балалары Диляра, Орта Терешка авылыннан бажасы Илдар, балдызы Галия Гемаддиновлар, балалары Илсаф һәм Ясминочка аның чын күңелдән туган көне белән котлыйсыбыз килә. Яраткан җизнәбез, кадерле бажабыз, абыебыз Илдус. Кабат синең бәйрәмең, тик шөкер, бу юлы син аны өйдә каршылыйсың. Бик сирәк күрешергә туры килә соңгы вакыт бергәләп. Һәммәбезнең үз мәшәкате, үз эше. Ләкин без бер-беребез хакында онытмыйбыз. Бажалар гына түгел әле без, туганнар, дуслар сыман булдык. Ә инде җизнәбез хакында без өлкән абыебыз сыман бик якын кешебез дип әйтә алабыз. Авыр чакларда гел ярдәм итеп, шатлыкларны бүлешеп, чын күңелдән туган булып яши ул. Якыныбыз, кытлап сиңа иң беренчедән гаиләң янәшәсендә яшырак булуыңны телибез. Бәрәкәтле маллар, аларны эшли алырлык, җитәрлек саулык, теләк һәм этәргеч сиңа телибез. Жизни дигән кешебезнең бугын ул туган көне. Безнең бәхеткә бажабыз дөньяга туган көне. Алтын кеше дисәк аны ялгыш булмас сүзебез. Шуңа күрә нык хөрмәтләп яратабыз аны без. Әйдә, кайтып барыбыз да бер җыелып алыйк. Җир астында юллар булмас. Шуңа күрешеп калыйк. Кадерле жизни, туган көнең белән бәхетләрең мул булсын. Ә бу җырны бездән бүләк итеп кабул ит. Bugün bit bajayının tuğan kını. Bu yolda görüşünü kütüp aldık sağınıp. Gümürge bulsun gümürge yari eli yazgını bizge yeşirge bajay bulur. Yaxşı yaşay bizlərlə dip şatlanan beni hər kiniga. Əldə şunday bajaylar var ni bolsa da biz birgə. Yaxşı yaşay bizlərlə dip şatlanan beni hər kiniga. Əldə şunday bajalar var ni bolsa da biz birgə. Beyramlarda gına tugul sanavlarda gel birgə. Şulay gına bolsun eydə nijita soň yaşawlarga inlerini qoyup inge. Yaxşı yaşay bizlərlə dip şatlanan meni hər kiniga. Əldə şunday bajaylar var ni bolsa da biz birgə. Yaxşı yaşay bizlərlə dip şatlanan meni hər kiniga. Əldə şunday bajalar var ni bolsa da biz birgə. Ni kursek de birden bulut, bir bizge direk bulut. Yaşık dünyada görülen. Yaxşı yaşay bizlerle dip
birge